Әлеге күнне без көттек һәм менә ниһаять килеп җитте. Татар иҗат командалары арасында мини-футбол буенча турнир быел 4нче тапкыр үткәрелә һәм быел аның урыны да үзгәрде. Ул Ак Барыс көрәш сараенда уза һәм тагын бер үзенчәлекле ягы. Быел Салават Фатхетдиновның 60 яшьлек юбилеена багышланган һәм инде аның махсус командасы да биредәге бәйгедә үз көчен күрсәтәчәк. Барлыгы 8 команда һәм инде аларның иң кызыклы мизгелләре, уенның иң мавыктыргыч минутлары һәм инде әлбәттә иң кызыклы әңгәмәләр булачак безнең әлеге махсус репортажда. Турнирда инде билгеле булганча барлыгы 8 команда катнашалар, 2 төркемгә бүленделәр. Хәзер исә нәкъ үзара уеннар, төркемнәрдәге матчлар төгәлләнеп килә. Алда исә инде бездә ярым финал уеннары көтә. Бүгінгі түнні нешік үткәрегә білмәдім. Аның теге атналарын CD-си дә юк инде, әйбәт, ярты елларын CD-си дә юк. Менә бүгінгі күн төн мәйтәм тизрәк үтеп китсен, тизрәк инде турнир килеп җитсен дип, менә шулай жан атып шу футбол өчен инде. Һәм инде белмим, ул теге бер яктан сәнгать, бер яктан спорт, әйбәт. Бара кит әле буннан. Сездәге футбол белгече буларак нәрсә җитми Татар радиосы командасына менә исәпне тагын да арттыру өчен? Беренчедән мин белгеч түгел. Гол керә икән, мин аңлыймын. Башка юрны аңламыйм. Мин шуңа күрә бөтен җирдә җитә. Бәлки аларны менә сезнең кулга алырга да әзрәк тренировкалар үткәрергә кырысрак иттеләр. Юк, кирәк түгел. Аларның тренировкаларын былай да Рамил Шарафиев уздыра, безнең минем белән бергә эшләүче егетебез. Ул безнең футболны бик ярата, Миланнарга да барып кайтты, шуңа күрә ул барысында үзе көйли, үзе карый. Алар барысы. Киләсе елга көтеп калабыз сезне зур плакатлар белән Татар радиосы дигән. Әлбәттә, әлбәттә. Командасына килсәк, менә карагызларның номерларына чын легендалар менә монда уйныйлар. 88-нче номер Раяз Фасыйхов, 99 Булат Нигъматуллин. Менә Булат янына килгән Булат. Әле генә уйнап чыктың, алышындың, ничегрәк авырмы, катлаулымы уен ничегрәк? Каты уйныйлар инде егетләр, барысы да тәҗрибәле малайлар. Шуңа күрә аларга каршы тору теге бик җиңел генә түгел дип әйтәм. Футбол булай бармы синең тормышта? Вакыт минем тормышта футбол җитеп бетми инде ул әлбәттә. Но мин тырышам актив теге спорт белән алып барга тормышны. Шуңа күрә инде монда спорт залда бар, футбол да бар, хоккей да кай вакытта урында уйныйбыз менә бала-чагалар белән барсы да бергә. Футболга пока әзрәк теге басым ясыйм, но киләчәктә инде алла берсә ешрак уйнарга тырышырмын дип уйлыйм. Һәм сакаллы күрәсең шушы турнирга махсус танымасыннар дип өстөреп. Юк инде ул минем үсә дә, мин кырам тагын үсә. Имидж. Самый имиджлы футболист исәләр бәлки бу. Ярар шулай булсын.
Кайсы команда өчен менә монда трибунада җан атып утырасыз бүген? Мен мотор уены өчен болею һәр вакытта да. Беренче тапкыр турнирга килдегезме? Беренче мәртәбә. Кайсы ягы белән ошый, кайсы ягы белән ошамый, менә өстән караганда нәрсә күренә сезгә? Ну, чын күңелдән уйныйлар малайлар, молодцы. Но алар профессионал спортсменнар түгел бит инде. Хәвәскәрләр, но миңа ошый, аларның уйнаулары көч биреп, чын күңелдән уйныйлар инде. Bizning teatrda bizda 2 батыр гына бар. Bizning Алмаз белән менә Харис артистлар сабан туенда батыр калалар. Аннан соң үзебездә дә безнең гел узып тора теннис ярышлары, футбол, волейбол ярышлары уздырып торабыз. Гел. Һәм менә хәзерге вакытта да һәм безнең команда бик мотор бара. Мин бик шат кына. Безнең үзебезнең театрда әле хәзергә урынды җитеп бетмәй инде. Элегрәк спорт залда бар иде. Шуңа күрә спорт белән шөгыльләнү. Әле без үзебез чаңгы ярышларына чыгабыз. Шаналарда шуабыз дигәндәй. Ярыш ул үзенә күрә артистларга бер стимул ясап тора. Ничектер бер-берсен белән алар ярыша башлап, үзләре аларның ниндидер якларын ачалар. Бер-берсе белән уйнарга, сәхнәдә уйнарга да шуга стимул бирә. Кай вакытта бит белеп бетерә алмыйсың, үзеңнең партнерыңның нинди яклар белән аралашырга икәнен. Шуңа күрә бик яхшыдыр дип уйлыйм. Бүтән артистларга да, безнең Тинчурин театрына да, һәм башка карап торучыларга да гел шушындый мотор спорт төрләренең ярышлары булып кына торсын дип әйтәм. Biz indi менә күптән түгел генә әле уйнап алдык дус егетләр белән. Анда инде әле без барыбыз да җыелып бетмәгән идек. Ләкин бүген беренче уенны кызганычка каршы без инде бирдек. Ләкин шул уен безгә ярдәм итте дисәк тә була. Ни өчен дигәндә без барыбыз да зыяны бетеп, алдагы уеннарга инде үзебезгә көч һәм дәрт тупладык. Шактый кырыс уен булды менә җырчыларга каршы. Аларның инде күренеп тора, монда күптер дәрәҗәдә тренировкалар үткәргәннәр. Менә сезнең команда җыелырга кергән идеме, юкмы, әллә инде монда гына җыелып уйнадыгызмы? Дөрес әйе, алып җырчылар командасылар теге җиктеп әйтгәндә тренировкага йөриләр, бергә уйныйлар. Әле Мәскәүгә барып кайттылар бит. Россия чемпионатына. Ул да булышкандыр дип уйлыйм мин. Аларның команда дөресен дә көчле. Әле безнең бит менә Фәнир Ваказов җәрәхәт белән уйнады. Минем бик уйнаган юк травмадан соң. Шулай да инде җиңеләргә кирәк. Уен бик матур булды. Минем уйлавымча, шушы җырчылар командасылар финалда уйнадылар дип уйлыйм Тинчурин командасы белән. Sizin komanda üçün jan atıb oturdunuz. Trener olarak yigitlərlə oyuna nişik bəyəlisiniz, jitmədi mənə җиңү üçün. Нәрсә җитмәде, анда бер дә юк. Беренчедән футбол команда уен, тактика юк. Була бит инде бүген җыелганнар да, бүген чыкканнар, җырчылар, алар бик оештырылган. Ничә еллар буена бергә җыелып катнашалар. Алар турнир булмаса очрашып уйныйлар. Иң шәп команда дип уйлыйм мин. Алып баручылар һәм җырчылар. Бүген җиңәргә тиеш җырчылар. Чөнки ул шаклар журналистлар юк, ул шаклы алып баручылар юк.
Мен жырчылы илбіз. Мен жырчыдан indi алтынығынан sayып алып бұла. Шуңа күрә бүгін жырчыларның тактикасы да бар. Гомән матрунидар. Алар жеңгән тиз дип уйлыйм. Bugün gene jıyılıp alganız burutlар. Bugün gene jıyılgan komanda. Мен oynagan kişiler tugul biz tege jıyılışıp bulay futbol oynayımız biz. Men oynayım. Ben көбісінше хоккей ойнаймын. Tahir ol hokey Jonathan. Isim olarak sen bugünkü nilet hatta nasıl tirlemegensің да мына Зөлфат тирлеп пішті. Futbolistlar, bular bit hokkeystlar. Хоккейшілер тирлемейді. Хоккейда тирлейсің, бачымы. Мында теге бириліп бітті ойнап көріп ашылып Energetikse бітті. ikinci türlü anın hokey. Неше керек мына биылғы турнирға шынымен әзірләнергә вакыт булдымы? Үзебез өлгерәбез инде киргенә барсына тырышабыз өлгерергә әз генә шөгыльләнүләр булды инде бик күп булмаса да мен инде үзем хәзер яшьтә бара инде элек уйнадым инде шуңа күрә егетләргә кырыйдан инде мен үземнең җанымны көчемне биреп торам инде атып шунда алар шуның аркасында гына җиңеләр шушы мин көч биргән аркада гына үзем инде әз генә чыгып кирдем җегетләр инде абзый син әз генә инде яшеңдә улы дип без уйныйбыз пока диделәр менә алга таба карыйбыз алдагы уеннарда үзем уйнармын дип ышанам инде. Kızlar mahsus geldiniz mi әлеге турнирға, қоян işittiniz, қоян білдіңіз? Instagram aşağı elbette. Қойсы команда için жанатасы var mı bir personal komanda, belki bir personal oyuncu vardır. Jırşılar, alıp barışılar. Jırşılar komandasına ait. Қойсы жыршыны siz ayta alасыз бүгінгі күнде ең yaxşı futbol ойнаушы деп мында жиылған командалар арасында. Теге я не айталмайм, но Фәнил Вакказовна күзәтеп торам. Сіз нешексіз? Болгар радиосы өчен. Әлеге ойын үшін жан атып тұрасың, неше ойны команда сізде? Біздің команда ярыйсы гына ойын күрсәтә. Икенче ойын әле бары бер генә туп керттердек. Сакта әйбәт уйный егетләр. Безне күреп торасыз, командабыз зур, алышынырга да мөмкинлек зур. Шуңа күрә беребез арый башласа, икенчебез чыга уйный. Әлегә уеннан мин канәгать, Аллага шөкер. Көндәшләр дә бик көчле, бик кызыклы, катлаулы уен бара. Türkmenlerdagi endi oyunlar tamamlandı. Hozir esa 3-chi o'yin uchun da'vo qilishaqlar. Berida Karim Tinchurin teatri ham endi tomoshachilar komandasi o'zlarining kuchlarini sanayib. Turnir mikrofondan final oyunları başlanıp gider. 3-chi o'rin uchun o'ynaylar. Karim Tinchurin teatri komandasi hem tomoshachilar komandasi. Dostlar, bizning Tinchurin teatrının saat 5'te spektakli başlana ekan. Alar yigitler futbol qırından turi spektaklda oynarga ketishaklar. Alar şuna ko'ra finalga chiqmaganlar ekan. Mana şunun bilan anglatalar.
Угловой, пішмақтан тибу, ұйыштырыла. Біз енді финал ойындарында қатнашмай тұрған команда вәкиллерін һәм тамашашыларны трибунаға өтірге сұрайбыз. Трибунадан яқшырақ көріне. Тактический моментлар. Анда йымышақ кәнәфилерге отырып қарағыз рәхәтләніп. Әлігіне Тинчурин командасының тактикасын аңлап алдық. Аларның тактикасы Айнур Хыснетдиновқа топны бир. Ол нәрседер ойлап шығарыр деген ниет белән. Салават Хабибуллин. Салават Хабибуллин Ақтаныш егеті топны гел Ақтанышқа таба тибә. Ой-ой-ой, рикошет білән. Мұнда енді Ленар Ахметшин бары тек өзінің аяғыңына қойып үлгірге тиіш еді, һәм ол үлгірді дә. Командаларның составы белән тагын бер таныш битик. Менә Кәрим Тинчурин командасында яңа уенчы пәйда булды. Ул иң тәҗрибәле уенчы, ветеран, танылган актер, Татарстан атказан артисты Фатхуллин Алмаз абый. Ул нападениедә уйный, күрәсезме саны? Нападающий.
Аңа bu futbol krossovkalарын 98 yılғы dünya çempionatı finalından soң Zinedine Zidane бүләк иткән икән дип сөйлиләр. Ләкин bu точно түгел. Тинчурин командасы күбрәк защитада уйнарга тырыша. Аларның вратарлары, капкачылары Кәрим Тинчурин, театрның электригі Ахметшин Денис. Кәрим Тинчурин да спектакль вакытында от бітіп кетсе, шушы егеткә бүтін претензиялар. Айнур Хысындинов. Фатхуллин алмас, Фатхуллин. Әзгіне қалды. Айнур Хысындинов бүтін жерге дәлгірі. Әйбет бара топ білән. Салават Хабибуллин. Прострел. Руслан Саргузин. Кереклі орында. Салават Хабибуллин бире. Bu егетнең исеме тоже Денис. Ләкин Кәрим Тинчурин театрында нинди вазифа башкара икәнен белмибез. Без күбрәк инде актерлар белән таныш. Ләкин белгәнегезчә Кәрим Тинчурин театрында да актерларны эшләми. Анда сәхнәгә ут куючылар да, сәхнәне бизәүчеләр дә, режиссерлар, башка кешеләр дә эшли. Тайм тамам, исәп бик тайгак. 1-0. Точка тамашачылар командасы җиңеп бара. Командалар якларын алышалар да, икенче таймны башлап җибәрәбез. Дүртенче тапкыр узучы татар иҗат командалары арасындагы Дуслар мини футбол турнирының 3нче уен өчен
3-нче урын өчен уенның 2-нче таймы башланып китә. Әйбәт пас чыккан иде. Оп. Тинчурин театры тамашачыларны китереп кысты капкалар янына. Һәм бу һөҗүм үзенең җимешләрен китерде. Айнур Хөснетдинов кертте голны. Харис абыйның бер туган малайы. Ой. Тамашачылар командасы biraz гына ялгыша башлады. Җиңү безнең кулда дип уйладылар ахры. Әгәр дә уен шушы исәп белән тамамланса, сразу 3 пенальти тибәбез. Өстәмә вакыт булмаячак. 3 пенальти һәр командадан. Шушы пенальти ярдәмендә бәлки без 3-нче урын иясен хәл итербез. Ләкин әле 8 минут уйныйсы бар. Ой! Менә бит! Нишләтә Кәрим Тинчурин театры. 2-нче таймга бөтенләй башка настрой белән чыктылар. Салават Хабибуллин үзенең актаныштан икәнен искә төшерде. Тамашачылар командасы 2-нче уенны уйный. Рәттән 2-нче уенны. Аларның капкачылары легендар Фалькао. Тамашачылар командасының капкачысы Фалькао, шын исеме Ильяс Хөснетдинов, Харис Хөснетдиновның күршесе. Dostlar, mында төрле сүзләр килеп ирешә. Әгәр дә җиңсәгез, Харис абый егетләрне бүген сарык суеп шашлык белән сыйлыйм ди. Айда. Ай, бигрәк каты җибәрде Денис. Денис бит ул электрик. Электр чыбыклардан бик тиз йөри. Шаңгыра Денисның паслары да бик җитез бара. Нәрсә? Ой! Йыгылып кертмәк киләгәне барып чыкмады. Салават Хабибуллин. Пас берілі Салават Хабибуллинға, ол шында пішмақта әлі нишли. Илдар Аюпов мотор финт ясады. Ой.
Ләкин игровой момент дип хәл итте судья. Ойынны дәвам итте Тинчурин командасы һәм гол кертүгә иреште. Шунда ки судья ойынны дәвам итәргә рөхсәт бирде. Тамашачылар командасының уенчысы егылган булса да, көндәшләр командасының уенчысы кагыйдәләрне бозмау сәбәпле алар уенны дәвам иттеләр һәм гол керттеләр. 3-1. Икенче таймда Тинчурин командасы камбэк ясады. Дип әйтергә булыр инде, уен тәмамлангач. 4 минут калды. Кәрим Тинчурин командасының тактикасы аңлашыла. Алар 3 гол кертеп куйдылар да, хәзер сак тоталар. Мәйданга команданың иң тәҗрибәле уенчысы Алмаз Фатхуллин чыкты. Аның ничәнче номер астында икәне беленми. Сез бу кешене 100-гә танырга тиеш. Менә бит, әле уенның иң кызыгы башлана гына. Хөрмәтле җанатарлар, әйдәгез әле командаларга катырак итеп көч бирик әле, алар сезнең өчен уйный. Афәрин. Исәп 3-2. Мин инде бу уен башланганда пенальти фаразлаган идем. Эш пенальтига барып җитәрме, юкмы? Төгәл генә әйтеп булмый. Бөтенесе дә тамашачылар командасы қолында дип әйтергә була. Алар кертсәләр берне, пенальти булырга мөмкин. Тамашачылар командасы соңгы штурмга күчте. Аларның бик нык теләкләре бар исәпне тигезләргә. Булып чыгырмы, юкмы? Хәзер пишмактан тибу. Бу моментта инде гадәттә хоккейда җиңелеп бара торган команда капкачыны чыгара мәйданга. Күргәнегезчә, әлегә Фалькао капкадан китми. 1 минут калды. Соңгы 1 минут. Һәм 3нче урынның иясе билгеле булачак. Тамашачылар командасы ашыга. Алар өчен инде вакыт бик тиз барган кебек. Тинчурин өчен инде вакыт киресенчә озак барган кебек. Бу бик авантюрлы тибе булды. Мондый Денис кебек капкачыларга алай гына кертеп булмый. Айнур 0-1-0 чыга язган иде. Так. Нәрсә булырга мөмкин? Тамашачылар командасы зур көч белән алга бара. 8, 7, 6, 5, 3, 2, 1. Уен tamam. Турнирыбызның бронза медалиясе Кәрим Тинчурин театры.
Sizin güçlü alkışlar. Тамашачыларга да кул чабыйк. Алар матур уйын күрсәттеләр. Һәм турнирда 4-нче урын алдылар.